Шәрлек гимназиясында 1 гектар җиребез бар. Менә шул 1 гектар җиребездә быел ире суган, кешер, шөгендер, кәбестә, бәрәңге, татлы борыш, кыяр, кабачки, кабак һәм татлы борышлар утыртылды. Без бу тәҗрибә участогында шушы 5 класстан алып 11 сыйныфка кадәр балалар белән эшлибез. Һәр класс 1 атна эшли. Сыйныф җитәкчелегендә алар сәгать 8-гә киләләр, 15-20 минут ял итәләр сәгать саен, аннары 11-дә инде өйләренә кайталар. Быел инде шук күп булу сәбәпле инде бик тырышып эшләргә туры килде. Балалар бик тырыш инде. Балалар эшлиләр, йөриләр, практикалар күңел итә. Бу ризыкларны инде без күпмедер өлешен Кукмара районында уза торган Юннат ярминкәсендә күпмедер өлешен алып барабыз. Күп өлеш инде безнең балаларга мәктәп ашханәсендә ашатыр өчен тотыла. Менә быел яңа проект өстендә эшли башладык. 1000 штук кыяр утырттык. Безнең инде алга киләчәккә планнарыбыз зур. Әле ул бу кыяр проекты Кукмара районында бер мәктәптә дә юктыр дип беләбез. Менә шушы администрация белән сөйләштек тәген. Директор җитәкчелегендә безнең 1000 штук кыяр утыртылды. Ул бик әйбәтләп кенә үсеп китте. Аның өстендә бик әйбәтләп эшлибез. Һәм аны киләчәктә зурайтырга, тагын да мулларак итеп утыртырга хыялланабыз. Аларны без күпмедер өлешен тузлап, күпмедер өлешен булайдагын урнаштырырга дип планлаштырып торабыз инде. Без анда икенче төрле корнишон дигән яңа сорту. Кыярга спрос бик күп икән ул. Чөнки хәзер күп җирләрдә кафелар ачыла, күп җирләрдә ашханәләр, столовойлар ачыла. Шуның өчен алар бик күп бездән сорыйлар бүтән елны дагын тузлы кыяр. Менә шуның сораулары буенча без инде эшләп карыйк мәллә дидек инде. Сәрлеккә быел гына килдем. Аны 4-5-кә битердем. Һәм без практикага килдек и сугар сүрәбез. Сәтикләрдә дусларга киләбез. Һәм сәгать 8-дән башлап 11-гә хәтле эшлибез. Авыр эшләр кешеләр күңелле. Мин Ашбүҗи авылыннан килеп йөрим, Сәбил белән, дус кызы белән, без күршеләр генә. Монда без чыбутыйбыз, суган чыбутыйбыз. Юк, авыр түгел. Без ялендек инде. Ризыкларны без алга таба үзебез ашачакбыз.